Бүгінгі күндә район үзәк хастаханәсе составында 163 урта персонал шәфкать туташлары һәм фельдшерлар хезмәт куя. Аларның һәркайсы үз эшенең осталары. Татарда шәфкать туташларын ак халатлы фәрештәләр белән чагыштыралар. Шәфкать туташлары алар табибларның уң куллары, алар табибларның башлары, аяклары, куллары. Гомумән табиб эшчәнлеге шәфкать туташларына башка күз алдына китереп булмый. Шәфкать туташлары алар безнең дә хактан да уң кулларыбыз, алардан башка берничек тә эштә бармый. Чарада катнашучыларны район үзәк хастаханәсенең баш табибы Дамир Сулейманов тәбрик итеп, медицина хезмәткәрләренә җаваплы хезмәтләрендә уңышлар теләп, җылы рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чыннан да шәфкать туташы һөнәрен сайлаган кеше олы йөрәкле кешедер ул. Бу сыйфатлар авыруларга тизрәк савыгырга ярдәм итеп кенә калмый, яшәргә көч, өмет тә уята. Сезгә иң мөһиме Аллаһ Тәгалә көч бирсен, исәнлек, сәламәтлек, һәм инде все у нас с вами получилось, уважаемые коллеги. Интеллектуаль уен формасында уздырылган бәйгедә район үзәк хастаханәсенең стационар бүлеге, поликлиника һәм авыл фельдшерларынан торган 3 команда көч сынашты. Бу бәйрәмне без һәр даим үткәрергә тырышабыз, әмма ләкин менә ковид чорларында безнең бу чара үткәрелми торды. Безнең өчен бу безнең коллективны берләштереп, бергә аралашырга, үзебезнең һөнәрләрне күрсәтергә, үзебезнең куелган максатларны, алынган дәрәҗәләрне күрсәтергә бер сәбәп булып тора. Медицина хезмәткәрләре арасында бәйге конкурслар белем сынау өчен генә түгел, хезмәт тәҗрибәсен уртаклашу максатыннан да үткәрелә. Быелгы Brain Ring ярышында медицина темасына кагылышлы интеллектуаль һәм практик биремнәр тәкъдим ителде. Бәйгедә командаларның һәркайсы җиңүче булды. Аларга район хастаханәсе табибының мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.